Рөстәм абый, хәерле кич. Штабка киләсе айда 25 ел туа. Шуңа күрә сезнең штабка берәр нинди теләкләрегез бармы? Ну, штабка мин бүген дә чыгыш ясадым яшьләргә. Что яшьләр актив булсыннар. Менә хәзер без җыябыз 25 кеше штабка күп файда китергән. 25 чара штаб безнең дәрәҗәне үстерә торган. Шунда 25 чара, 25 кеше, 25 китап без чыгарабыз, 25 аксакалны искә алабыз. Шулай итеп без китаплар чыгарабыз, картинный галерея ясайбыз. И шуңар штабка багышлап без бик күп чаралар үткәрәчәкбез. Менә 25 зур чара российского масштаба без үткәрәчәк инде менә. Шуңар, значит, менә бүген мин чыгышта әйттем. Biz землячестволар ясайбыз, кешеләрне дуслашсыннар менә үзара. Менә монда бер чара булды, безнең булды 3 атна элек. Без чакырдык Нижегородское землячество. Алар утырдылар 3-4 сәгать. Киткәндә, менә монда ботинки кигәндә күп туганнар икән, күп бер авылдан икән. Телефоннарын алып, дуслашып шулай бик якынайып киттеләр инде. Менә шундый. Шуңар безнең менә теге атнада без үткәрдек Пензенское землячество. Менә среда үткәрәбез, значит, без шул Нижегородское землячество. Четверг безнең хәтер көне, хәтер киче Валерий Пороховой, четверг. Пятница безнең офицерское собрание инде. Менә шундый бу атна без үткәрәбез 3 чара инде шундый. Вот. Бүген безнең инде шул беренче курста кем укый, шуларны без җыйдык инде, таныштырдык, дуслаштырдык. Менә өстәл уеннары уйныйлар, бик матур итеп татар җырлары җырлыйлар. Булай кәефләре яхшы. Булай барсы да берсе белән аралаша. Шул безгә бик шул кадерле. Алар аралашып дуслашсыннар я. Бу зур шәһәрдә татарлар үзара. Дөрестән дә бу бик рухландыра, канатландыра. Һәм Рөстәм абый, менә сез бит инде штабта бик күптәннән. Монда менә шундый җыелышлар үткәргәндә сез нинди хис-тойгылар кичерәсез? Минем хисләр инде менә шул яшьләр политикта, бизнеста, бөтен чактан да монда үссеннәр я. Штаб аларга булышсын я. Менә шундый хисләр. Шуларга барсына да сәламәтлек, яхшы эштә, укуда, значит, ни инде менә шундый уңышлар. Рөстәм абый, татар телен саклар өчен нинди рецепт бар? Татар теле саклау өчен менә безнең бер рецепт бар. Безнең аның өчен бөтен кеше азрак критикта ясай, ачулана да, хурлай безне. Без үләйбез. Татар телен сакларга бездә тренинг кирәк. Тренинг менә шундый без сөйләшәбез. Менә бүген мин яшьләргә 100-150 тапкыр әйттем, сез татарлар. Татар тарих турында әйттем. Татар ответственность булсын. Менә киләсе буыннарга татар теле ничек дәвам итәргә. Татар теле аларда бетмәсен дип, менә татар нәрсә белән горурланалар. Нинди киләчәк безнең, нинди безнең булды тарих, безнең бик зур тарих. Безнең күп нәрсәләр белән без горурланабыз. Шуңар менә кич буе мин бүген сөйләдем в виде тренинга. Тренинга, урысча әйткәндә внушение, коннарына, башларына, йөрәкләренә кирәклеген, татар телен матурлыгын сеңдереп менә мин шулай тырыштым. Аларның иманнарын, рухларын үстерергә тырыштым. Менә шундый инде. Рәхмәт, бик зур. Һәм инде менә татар гаиләләре, алар бит инде бик зур өлеш кертәләр татарларның үсешенә, алар мөхит тудыралар һәм алдагы елда татарлар штабында 10 пар өйләнеште. Сез ничек уйлыйсыз? Беренче караштан туган мәхәббәт ул бармы? Ышанасызмы аңа? Ну, минемчә бөтен гаиләләр, никяхлар мәхәббәттән булсын. Качагында булай инде менә икенче милләтләр без аны бик кайгырабыз, но мәхәббәтсез бер нәрсә булмый. И сез татар телен жаратмаенча, мәхәббәт татар теленә булмаенча, тоже татар теленә беләсе килми. Шуңар мәхәббәт бик кирәкле нәрсә ул, бөтен жактан да.